Эй, йолдызлар! Сагынып каршылыйм, өзелеп көтеп алам сезне. Әллә ул сезнең арагыздан атылып төште микән җиргә? Юк. Җиргә түгел, йөрәгемә килеп кунды. Әнә, әнә тагын берәү атылды, тагын берәү. Мөгаен, сез шулай атыласыздыр да, кешеләрнең йөрәкләренә кунасыздыр. Әллә Аллаһы Тәгалә шулай нур өләшеп, кешеләрнең йөрәкләрен кабыза микән? Әгәр дә йөрәкләрегезне кабызасыгыз килсә, 2021 елның 5 гыйнварында көндезге сәгать 12-дә, кич 17 сәгатьтә безнең белән хыялый спектаклендә йолдызларның кабынганын күрергә килегез. Көтәбез!